2022 елның 9 июлендә Кенәбаш авылында яшәүче күп балалы Хәлимовлар гаиләсендә янгын чыга. Янгынның сәбәбе электр чыбыкларының кыска ялганышы. 12 яшьлек Ренат 3 сеңлесендә янып торган йорттан алып чыгарырга өлгерә. Торак йорт һәм аның верандасының түбәсе кара күмергә әйләнә. Ә менә хәзерге вакытта нәкъ шушы урында матур 120 квадрат метрлы өр-яңа йорт калкып чыкты. Ул 3 йокы бүлмәсен, зал, кухня һәм юыну бүлмәләрен үз эченә ала. Балалар әйтүенчә, монда түшәмнәр биек һәм хуш исләр аңкып тора. Ремонт эше әле тамамланмаган, ләкин һәр бүлмәнең инде хуҗасы билгеле. Я не ожидал, что нам построят дом. Безгә йорт салырлар дип көтмәгәндә идем. Бу хакта белгәч, зур бүлмәләргә бүленгән йортыбыз булачагына бик шатландым. Иң зурысы мөгаен әни белән сеңлемә булыр. Шушы көннәрдә район башлыгы белән Татарстан Республикасы буенча тикшерү комитеты җитәкчесе янгында зыян күрүче гаилә белән очрашты. Мы приехали в дом, который строится для семьи Халимовых. Күрсәткән батырлыгына зур бәя биреп, Халимовлар гаиләсе өчен төзелә торган йортка Ренат Халимовны күрергә килдек. Ренат быел җәй вакытында чыккан янгыннан сеңлеләрен коткарды. Без килеп котларга һәм төзелешнең ничек баруын карарга булдык. Шифаханәдә тикшерелгәннән соң күп балалы гаилә авылдашлары тарафыннан бирелгән вакытлыча йортка күчәләр. Кирәкле әйберләрне авыл халкы сатып алырга ярдәм итте. Авыр хәлдә калган гаиләгә яңа йортлы булырга ярдәм итүче үзенең билгесез булып калуын теләде. После пожара, когда мы в больнице лежали, янгыннан соң хастаханәдә ятканда миңа бер кеше шалтыратты һәм безнең өчен йорт салырга теләве турында белдерде. Мин шундый зур һәм уңайлы йорт төзелер дип күз алдыма да китермәдем, өметләнмәдем дә. Россия тикшерү комитетында ватанның яшь геройларын бүләкләү тантанасы узды. Чарада тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин буйрыгы буенча Ренат Халимовка батырлык һәм кыюлык медале тапшырылды. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.